Leysen İbrahimova bola bilen dekret yolunda goylany temin etүү iri jilkesinde 2 bölmeli fatırları var. Goyle işi ise onu zuraytası bula diler. Bir kişi kup alsa da зарплата, то бик яхшы. Ну, если зарплата бикес, пускай 25 булса да, бывают же такие суммы, то, конечно, будет начар инде. Yaxşı hizmet haqqı turak gerekli infrastrukturunun buluğu, meditsina yardımın tiyişinçe alu, yaşlar için mühim meseleler olar respublikadağı milyon yarım kişiye qoğla. Uzgan yıl Tatarstanda yaş gaylelerini turak bilen temin etүү programmasını finanslauunu arttırdılar. Respublika reisi qararı bilen ul 50'den 100 milyon sumga жеткирилди. 57% молодых людей. Яшьләрнең 57% торак алганда субсидия мәсьәләсен күтәрә. Бүген иң төп борчый торган проблема бу. Укырга керү, эшкә урнашу, диспансерлаштыру хакында да фикер алышачакбыз. Ни эшләнә дип кенә түгел, яңа тәкъдимнәр ишетәсе килә. Яңа турак комплекслар төзегәндә социаль объектлар исәпкә алынмый. Яшүсмерләр клублары психологик ярдәм үзәкләре җитми, ярдәм сораучылар арта. Яшүсмерләр, яшь әниләр соңгы елларда әтиләр дә күп мөрәҗәгать итә. К большому сожалению, нагрузка на центры психолого-педагогической помощи с каждым годом растет. Психологик ярдәм үзәкләренә шәхсән килеп тә ышаныч телефоныннан да мөрәҗәгать итүчеләр күп. Республика рәисе ярдәме белән бу үзәкләрне арттыра башладык. Ел саен Татарстанда моның өчен 300 миллион сумнан артык акча бөленә. 3 ел элек аларны йөреп чыгып ремонт кирәклеген күрдек. Хәзер республикада яшьләрнең яртысы эшкә урнашкан, кирәк икән тагын 60 мең хезмәт урыны бар, кыска вакытлы курслар оештыралар. Муниципаль районнарда, бигрәк тә бюджет сферада, әйтик здравоохранение өлкәсендә, укыту өлкәсендә безнең кайда җитешми врачлар, табиблар, укытучылар. Шуңа күрә шул ук вакытта һәр муниципаль районнан ул югары уку йортларына ел саен табиб булырга, укытучы булырга яшьләр китәләр. Менә алар белән индивидуаль хәрәкәттә эшләү, аларны кире кайтару бик зур максат булып тора. Соңгы елларда авылда яшьләр 20 меңгә кимегән, авыл җирләрен комплекслы үстерү, авыл ипотекасы программаларында бу күренешне туктата алмый. Ике зур сорау бардыр инде. Берсе ул кая яшәргә, үз иеңне булдыру, һәм икенчесе кая эшләргә. Бүген илдә гаилә һәм яшьләр дигән яңа проект әзерләнә, федераль эшче төркем тәкъдимнәр кабул итә. Бүген яңгыраган фикерләр дә җиткереләчәк. Гөлнәс Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.